Суны күпме генә ирсәң дә шулпа булмас диләр. Су шулпага әверелсен өчен аш бүлмәсендә шактый тырышырга кирәк. Ә инде безнең тапшырыбызда таба утар өчен телевизион тамашачыларыбызга каршы көрәшергә кирәк. Сәлам дуслар, ТМ-ТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм әйдәгез әле бүгенге кунагыбызны каршы алыйк. Популяр җырчыбыз, Татарстанның ат казанган артисты, 4 бала анасы дип әйтик әле. Бик күп җырлар авторы Лилия Муллагалиева. Лилия, рәхимет. Сәлам. Телевизор караучылар. Ой, миңа булса. Бай берне без яратабыз. Сине күрүемә бик шатмын. Мин дә шат шундай бер алып килгән. Күчтәнәш үземнең эшләнелгән кулларым белән ябылган тәмле компотымны алып килдем. Ишеп карарсыз. Монда шия, слива һәм абрикос. Синең бакчаңданмы? Абрикос. Абрикос минем бакчадан түгел. Абрикосларны үстерә башлаган микән дип инде. Киләчәктә алар булыр, абрикос та, пакага әле бу кибетнеке. Шулай да шия белән слива үзенеке. Иң мөһиме минем кул белән эшләнелгән. Лилия, рәхмәт. Һәм инде үләннәрдән торган иң тәмле шәйләр. Булар инде мин бит әле ситивик. Шуңа күрә үземнең бер яраткан компаниямнан тәмле шәйләр. Гаиләм белән үлән шәйләре инде. Үлән шәйләре. Ярар, компотын дип заның монда шәрбәсәе, шәйин үзем катып битермен. Буннарың авыртмасын, йөрәк, кан тамырларын әйбәт булсын, сәламәт бул, ковидка каршы торырлык сәламәтлегең нык булсын. Амин, амин, балакаем. Алга, тәмле көрәш, алга. Лилия, бүләкләрен күчтәнештәре өчен бик зур рәхмәт. Һәр вакыттагыча кирәкле бүләкләр. Кирәкле бүләкләр синнән карале. Тапшырыбызның шарты үзгәрде. Син кабул. Шулаймы? Син бу форматта әле килгән бар безгә кунакка? Юк, шул. Тыңла. Телевизион тамашачыларыбыз хәзер рецептлар юллый. Мин сиңа хәзер бер рецепт тәкъдим итәчәкмен. Син шул рецептны фотога карап әзерлисең. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән ризык нәкъ шул фотога кебек килеп чыкса, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы сиңа тапшырылачак. Әгәр дә юк икән, әгәр дә нәрсәдер кайсыдыр бер җире килеп чыкмаса, тәмсез булса, бу табаны без шул рецепт юллаучыга озатабыз. Менә шулай бүген. Шунда икесенә дә бүләк бирсәгез ярамыймы? Ой, бигрәк. Хәйләкәр хитрыйсың, хитрыйдымы дип. Нәрсә бу? Бу спагетти белән Җигдер саталам икән инде. Фарш, да. Бу малайларның, җегетләрнең, ирләрнең яраткан ризыгы, между прочим. Минем малай бу тарелканы берип ата сразу. Тарелкасын түгел, ризыгын. Ризыгын инде тарелкасы белән бергә. Мин дә син миңа пешереп әзерләп бирсәң, берип атачакмын. Да, беләм. Мин моны шулай бик яратам. Бик җиңел рецепт булды бу. Иң мөһиме беләсеңме нәрсә? Сиңа бүген ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның партнеры булган аш бүлмәсе өчен көн күреш техникасы җитештерүче Мили компаниясе. Менә бу индукцион плита. Менә карап торам инде, индукцион плита. Кара, 6 комфорка. Моны 2 комфоркада ясарга була. Зур кәчтүреләр әгәр дә табалар булса, гомумән бу Мили компаниясе турында нәрсә әйтә алам. Син гаилә кешесе бит, син балалар өчен, ирең өчен янып торган кеше бит. Син дусларыңны җыясың, якыннарыңны җыясың. Менә ул компания, бу компания минем өчен диясең килә. Әлбәттә. Менә аларның парабаркалары, духовкалары монда, суыткычлары, нәрсәләр, менә бу вытяжкаларда аларны беләсеңме? Алар менә гаилә традицияларын саклап килүче Немец Германия компаниясе һәм аларның шул югары инновацияларны һәм гаилә традицияларын берләштергән шундый компания. Һәм аларның менә шул плиталарында әзерләү бик уңайлы, бик җайлы. Һәм сиңа хәтле килгән җырчыларыбыз, артистларыбыз да беләсеңме? Шаккатып. Бөтен менә бу техник ярдәмендә бөтен тамашачыларны җиңеп кенә баралар. Сиңа да ярдәмгә килсен бүген, яме? Яхшы. Менә бу Мили компаниясе. Мин сиңа уңышлар телим. Җиңне сызганабыз. Мин бераздан сызганам, чөнки мин сиңа бераздан бәлкем ярдәм дә итермен. Башлыйбыз. Әйдә, киттек, башлыйбыз. Лилия, менә бөтен ингредиентлар да өстәлдә. Менә беләсеңме, бездә хәзер шулай тапшырыбызда мәсәлән, табышмак түгел рецепт еме. Ягъни без ингредиентларны тезеп куябыз. Менә алардан нәрсә әзерлисең? Ничегрәк дөресрәге, ничегрәк син эшне алып барасың, аны син инде син билгелисең. Синең фантазия.
Менә, барысы да бар. Әйдә, Лилия, нәрседән башлыйсың? Әйдә, башлыйк. Син миңа ярдәм итәсеңме дә шин? Әлбәттә. Безнең Алайса алыгына түгел. суган әршү синең эшең. Потому что мин үземә суган керә. И җылый башласам, мин вообще күңелле булачак. Әйдә, алайса булай эшлибез, әйме? Так, без су тыртыйк, тукмачка. Юк, су утыртабыз. Су тиз кайнап чыга монда. Бу бит индукцион плита. Да. Индукцион плита. Монда бит тиз кайнап чыга. Безнең арамызда махсус белгеч бармы? Нәмәстәкәй. Нәмәстәкәй. Син Актаныштан түгел бит. Нәмәкәй? Актанышларча, вот, не шушы Да, кирәк. суганны мич сатам чыктым менә. Да, суган синеке, Яра, кеше минеке. Син буларны хәзер кыздырачаксың. Чистада башладым. Яра. Әйе, моңа кирәк булачак кыргыч, терка. Аны да алдан әзерләп куй, Фотода алай түгел, фотода ире кисәкләр белән иде кебек. Нигә? Тагын бер карарга буламы фотоны? Күрсәтермен бераздан. Менә әйткәнемчә, сиңа ярдәмгә килә менә бу индукцион плита һәм сиңа әлбәттә инде ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы ул дуслар вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Һәм әлеге савыт-сабаларны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез беренчедән, икенчедән үзләренең кибетләренә дә барып ала аласыз. Кукмарада бар кибетләре, бар Казанда 3 фирменный кибетләре. Павлюхина урамы 114 адресы буенча, икенче Сарихыр Зоргы 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк Сәүдә үзәгенең беренче катында. Мин сиңа да әйтәм моны. Син дә тыңлап тәтегә шырнап бар яме колагыңа. Алкаларыңа. Һәм инде тагын бер кибетләрем кварталда Мусин урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Фирменный кибетләренә барасыз, табак, кастрюль бетмәсенә җыеп чыгасыз. Һәм дәсен нәрсә, аларның менә бу индукцион плита эчендә хәзер табалары чыгара башладылар. Савыт-саба барына индукцион плита өчен. Кастрюльләре, табалары махсус. Чөнки бик күпшедә әйткәнемчә менә бу индукцион плита хәзер бар. Бик җайлы. Я, Лилия, әйдә. Мин эшли башладым да. Син эшли башлагансың? Ниме, чистартып бетеримме? Чистартып бетерим? Чистар, мин бит яратам бик күп булган. Моны миңа калды инде. Ой, Лилия. Әу. Ничә ел күрешмәдек синең белән? Син дә бит тапкан шей иде бу гайыл. Ике ел элек. Синнәк менә Булат. Миңа бит инде бу ел 41 яшь, без синең белән 39 яшьтә чагында күрештек. Менә, Лилия, сөйлә. Ничек ул 4 бала үстерү? Мин буны кая ташлыйм? Син шунда, менә мине кенә салсаң да, менә да сал. Ярый. Ничек ул 4 бала үстерү, 4 бала анасы булу. 4 бала анасы булу бик җайлы. Балалар ширләмәгәндә, сәламәт булганда, авыртмасалар. Әйе. Бер-беребезне аңлашып. Син банальный әйберләр әйттең, аны мин дә беләм иде шулай икәнен. Ну, тормышта бит чыннан да шулай, менә җиңел итеп карай белергә кирәк. Мин моны турыйм, кырмыйм булды. Ярар, үзеңчә эшлә. Әз генә фотодагыга караганда үзгә булса, мин аңладым инде табаны синең миңа бирәсең килмәгәнеңне. Юк, Лилия, рәхәтләнеп. Ничек инде 4 бала анасына, мин сиңа 3 таба бирергә хәзер. Самый главный ул тәмле булсын. Шулай бит, мотор булсын. Бала тәмле булсынмы? Юк, пешергән ризыгыбыз. Шуңа күрә теге. Тигел бала турында уйлыйм иде үземдә. Үзләре бала ас түгел иде. Балаларга килгәндә, балалар Аллага шөкер. Ничек үзгәртте менә синең тормышыңны, менә 4нче бала ничек үзгәртте? Беләсеңме, мин аңлыча да шундый идем инде, аннан да шундый булдым. Просто нәрсә әйтәсем килә. Баланы әйтәләр бит, элеккеләр әйтәләр иде инде. Күпме күбрәк булса, шуның хәтлек җиңелрәк, шуның хәтлек гаиләдә кызыграк, үзенә күрә бер атмосфера әлбәттә. Әйе, ишеннән дә шулай икән. Шуңа теге куркып торсалар, мәсәлән, анда 3 бала бар, 400 табым икән, нигә? Табыгыз. Это вообще счастье, это вообще бәхет. Тыңлагыз сез безне. Бәхет. Без көн сайын иртә белән бер-беребезне шулай яратабыз, балалар җыелышып. Инде кичкенәсе инде шунда килеп чыга да инде теге йокы аралаш, уяныр-уянмас күзләре белән әйтәм, это же счастье, это же бәхет. Каран әйтәм, Аллага шөкер. Аллаһ Тәгалә бирде, мин бит икешне генә табам дип уйлаган идем. Аны Аллаһ Тәгалә бирде ансын. Теге өчесен тегеләрне дә ул бирде инде, но монысыны инде. Монысы өстәп бирде. Бонус. Теге минем үземне әни белән әти тапканнар пенсиягә чыгар өчен. Потому что 55-тән чыгалар бит инде. Хатын кызлар шулай иде бит инде. Син ничәнче бала булып тугансың? Мин 5нче бала. Миннән алда апа 6 яшькә олорак. Әти әйткән инде. Әнкәсе 50 яшьтән чыгар пенсиягә чык. Давай, 15-не ясыйбыз дип, 5нчесен менә шулай туган булган. Синең исемеңдә пенсия баласы булган. Пенсия баласы. Но безнең илһам инде безнең гаиләбезне тагын да матур айтып, тагын да туландырып, аннарсын беләсең, мин шундый бала җанлы кеше һәм аларның шундый кичкенә вакытлары менә
сузасым келе. Ұзағырақ шындай сузасым Менә келе. минем Ләйсән әйткән бөтен сүзләрне әйтеп барасың. Да, ну вообще сіз бит тоже эш балалы. Бездә шул елны таптык инде 18-дә. Әйе. Безнең балалар 1 яшьтә. Так, әйтәмеш кырылган диет. Ил Юк. туралган, ну ладно. Инде аямас. Әйдә, ярар. Башка күрсәтмәм миңа бу рәсемне. Яра, Үземчә турыйм. үзең белгәнчә эшләр. Әйдә. Әйе. Син бит безнең кулинар, бик оста кулинар. Аны хәтле синдәге кунак, синдәге кеше. Ярар, теге пандемияда сөйләшәсе килә инде әлбәттә, әйме бераз гына теге. Кстати, пычакны гайбәт. Миле. Монда бөтен нәрсә яхшы, монда бөтен нәрсә яхшы. Я, әйдә пандемияга кайтып тормыйм, ничек үткәрдегез, бөтен кешенең инде анда ничек булганнары. Шул бер кишер инде ул. Ама шул бер кишер, һәм бөтен кешедә Кая кирәк үткеше Бөтен булсын, кеше ятты. сакланыгыз, витаминнар эчегез. Менә. И үзегезне барыбер масканы киегез, маска обязательно кирәк. Маска. Һәм- Һәм кулны еш юып җирәк. Әйе, аннарысын барыбер әйтәм шунда витаминнарны кайбер кеше әйтә, хәзер витамин урамда да витамин, бакчада да витамин юк, алай гына түгел. Барыбер витаминнар ишәргә кирәк. Махсус витаминнар Махсус витаминнар. Әйе, шуңа ул әзме күпме барыбер сәламәтлекне ныгыта һәм төрле кишерләрдән саклый. Онытмагыз. Иммунитетыгыз яхшы булса, бернинди ширдә сезгә куркыныч түгел минем уйламча. Шулай. Һәм Минем сәламәт яшәү шал барак. кишерем әкрен генә баклана. Мин Без кыздырык мәллә, шакырык мәллә, безнең бит махсус белгеч киләчәк монда хәзер. нәрсә дип? Специалист киләчәк, безгә буларның бөтенсенә кушып бирә. Мин гел онытам ничек кушылган. Сөйләп бирә безгә бу турыда. Давай. Ага. Мин пока Димәк, турамын, безнең- ул әйе, сөйләп. син тураганчы, син бит буларны кыздырасың, суганны кыздырасың, Әйе. кыздырасың, дөрес бит? Әйе. Помидор, Помидорны да салабыз, әйе. фарш, аннан соң. Фаршны шунда салабыз, әйе. Аны да җибәрә кирәк, кушып. Я, дуслар, димәк, безгә буларны барысын да кушып җибәрер өчен, безгә бу техника турында сөйләр өчен каршы алабыз Миле компаниясының белгече Евгения. Итак, Евгения, мы готовы слушать вас. Еще раз добрый день. Добрый день, Булат. Добрый день, Илья. Рада Да-да-да. встрече с вами на нашей кухне. И сегодня я предлагаю приготовить на индукции, на нашей индукционной варочной поверхности. Она безопаснее, чем обычная электрическая, потому что нагревается только если стоит посуда. Булат уже не раз ей пользовался. Включается, Да-да. Булат. Так, включается вот так. Да. Тиндыс. Все. И мы можем даже включить нагрев, например, Мгм. но он не пойдет, потому что у нас не стоит сковорода. Пойдет Пойдет только только когда мы поставим сковородку. А мы середину же поставили, надо же другую включать. нужно Да, как-то. конечно. Мы можем объединить две зоны в одну и Вот. поставить большую сковороду. Всё. Вот тут сейчас можем две зоны объединить? Да, С этой конечно. сковородой? Класс. Мы Классно. объединяем и выбираем троечку. Прошел процесс нагрева. А для того, чтобы приготовить спагетти для болоньезе, нам нужно будет вскипятить воду. В этом поможет очень хорошо нам функция бустер. Мы нажимаем на панель управления на 9 с плюсом, Так. и в 2 раза быстрее, чем на обычной панели, скипит вода. Засекай деп әйтте. Да. Күрдеңме? Менә Мә. шулай во. И очень Век удобно. живи, век учись. А так как у нас много с вами стоит посуды, здесь будет тушиться, допустим, на троечке, здесь будет кипятиться на девятке. Если нам нужно отлучиться, мы нажимаем на паузу, все значения сбрасываются на единичку, а потом возвращаемся, нажимаем на play, и все снова возвращается на нужную мощность. Мы не думаем, круги что своя, включить. Да. Так, Евгения, смотрите, у нас что-то моргает. Это что означает? То есть... Сковорода маленькая для зоны объединения. Все. Да, нам достаточно передвинуться на одну вот эту вот ячейку, и процесс нагрева пойдет. Курды? Здесь тоже, по-моему, маленькая. Да, здесь тоже кастрюля маленькая, мы передвигаем и выбираем девяточку. Все. Все, идет процесс кипячения воды. Еще для Итак. приготовления соуса болоньезе нам нужно будет очистить помидорку от кожуры. Да, бланшировать ну, обычно её. мы там кипятком делали, там, вот так, это Да, очень да, неудобно, да, конечно. горячо доставать. Но... В этом нам поможет пароварка. Мы достаем помидорку и делаем на ней крестообразный надрез. Да, Вот так на вот. ней. На ней. Да, давайте я вам ножик дам. Вот мы Лили, поможете сделай. ли? Так вот, да? Да, просто надрезаем крестик. И отправляем помидорку в пароварку. Вот так. Просто там лежит уже противень, он идет в комплекте к пароварке Булат. Сейчас я Можете, покажу. конечно. Я уже почти как специалист тут уже. Да, конечно. Крупные сами, да? А вот так. Да, да. Раз. И В разделе «Специальные программы» вот здесь вот. вот здесь специальная программа. Баланширование. Баланширование. Окей. Дается рекомендация, что сделать в последующем. Нажимаем еще раз Опустить ОК. продвижение, да, ага. Да, все, нагрев пошел. Когда помидорка бланшируется, мы просто ее достаем и снимаем кожицу.
Никаких кипятков, все за нас делает пароварка, а мы наслаждаемся беседой. Евгения, огромное спасибо. Итак, вопросы есть? Сұрауларың қалды ма? Да, я хотела бы узнать адреса магазинов еще раз. Точно. Адреса в Казани. Скажите, в Казани где? Вы можете приходить к нам в наши салоны на Назарбаева 16 и на Чистопольской 26. И в наш салон в Набережных Челнах на проспекте Мира. Приходите. Вот. Кстати, наши съемки проходят как раз по адресу Назарбаева 16. Без мунда хазіргі уақытта достар. Женя, большое спасибо, зур рахмат. Спасибо вам. Всего доброго. Да, До біздің свидания. тапшырыбыз девам етеді. Біздің ярдәмші енді кетті. Ярдәмші деп айтамын енді. Бұл техника бойынша ярдәмші. Лилия қалған сеңа бітмесінде өзің аштарда керек болашақ. Біз соны қойнатыра қойдық. Қойнатырға қойдық. Әйдәгіз, біз башта кешірні салайық, әкіріңіне қыздарға қойық. Ярдәмшің сенің янданығырақ, яқынырақ тұрды, шоңа көре сен көбірек білесіңдір. Әкіріңіне кешір біздің ұзағырақ пішкенге көре. Бұл септірмес ме бекке? Жоқ. Әйт еме қатырақ келе болса. Ие, пока шо Ижат қойып турында тұр сөйлесіп алайық енді әзгене болса да Лилия. Әйдейді. Рәсім бетінде біздің бек көп жырлар авторы, еме. Текст, текст көбірек кейінді. Тексті бар бетіне сені? Текстлар бірнеше гіне, ие. Бірнеше гіне. Сыңғы міне елларда, шыл міне 1-2 елда яңа жырлар туды ма сен? Ижатқа уақытың қала ма? Бек көп жырлар, бек қала. Мен матур шиғыр көруге кей жазу тұрында өзімнен өзі кейтуа. Ойлай башлайым енді ол жырына неше етіп ішкәрті бітіріп қалыққа. Тануты тұрында әлі менің сұңғаралардағына 2 яңа клибім шықты. Аның бірсі Гүлісі Шахбан сөзләріне кіші келе, кіші кете жыры. Енді ол бектігі яман су тема болса да, мұның үстіне қаплап тұрайық, әзірек парлансын. Еміні әзіңіне кірін әйтек. Соғаны соңырақ салабыз. Хәм жырның исімі көз әйтіп тұра, кіші келе, кіші кете жыры. Ол енді біздің арабыздан кеткен бейік шәхісләрібіз, ижат тәхілләрі һәм ғұммен вақытсыз түрлі сәбәплер арқасында кеткен біздің шәхісләрібізге бағышланған ол жыр. Соңғарда да бұйылың да көп жоғалтылар болды. Шоңа көре алар біздің һәр вақыт көңілләрдә шулны истә тотып, ләкин ул махсус язылған шигырь түгел, аның ул китабында бар иде. Мин шулай китабын актарып утырганда, менә нәкъ шул шигырьгә күз төшеп, ки язылды инде. Аннан соң Гамәле Соңгараларда гына чыккан минем балачак хатирәләрен кайтарган Гөлрә Шәрипова сүзләренә язган җырым Гөрләвекле балачак дип атала. Шундый да матур җыр инде малай. Җиттем инде үзем дә матур. Молодец. Шапта матур җыр, молодец, әфәрин дип әйтәсем. Килә матур җырларын гел туып торсын. Син үзеңә җырлыйсың, башкаларга бирәсеңме соңгы вакытта менә җырларыңны? Кемнәр? Бирәм, ләкин кой вакыт җырларым кире үземә әйләнеп кайта да, шуңа мин уйлыйм инде. Әйләнеп кайтайын син. Кирәк булмады дип әйтәләрмен. Инде, кирәк булмады инде. Потом үзем җырлыйм инде. Шуңа күрә бирегә дә куркам беләсеңме? Менә ул минем бит балам кебек булат. Шунда якын алар. Шуңа күрә кире миңа әйтсәләр, ишамады бу җыр миңа туры килми дип, мин ничектер күңелем әзгенә кителеп китә дип әйтим инде. Шул сүзне ишетәсе килмәгәнгә күрә, җырларым миндә җыелып ята. Туктан, син биреп кара, безгә дә бәлкем бар җырны. Бирәм. Әйе. Бирәм, всё, килешек. Без алай дип әйтмәячәкбез бер шундый. Ферштейн. Безнең помидорда безнең бөтен нәрсә беләсеңме? Суда кайнап чыкты. Монда да салырга кирәк. Әйдә, булгатабыз. Лилия. Булгатабыз, туз салабыз, кая безнең. Сөйләшергә синең белән шуның хәтле күңелле, менә моны булгатсам да, яме? Әйдәгез бер булгатып алабыз да. Спагеттини чыгартабыз. Монда шундый әрәхәт әзерләүе, ул табасы. Ул байтышкысы шәп тора бит аны шылтырды белән. Вообще. Безнең помидорыбыз да әзер булган ди, алып күрсәтимме? Алып күрсәт. Күрдеңме монда? Бөтен нәрсә музыкальный. Әйе, шул шыгыр. Сайрый торган. Сандугач тавышлары килә. Лилия. Спагетти натмали яме син? Ага, всё, спагеттини кар салабыз. Так. Бер юлы булды монда, бөтен әйбер. Помидор әзер. Туктар, күрәсеңме инде? Ой. Так, мин моны салам. Пароварка. Так. Искиткеч, яна күрмә, пешә күрмә булат. Юк инде әлбәттә. Кара да син, кара әле, иңдә мондый нәрсә булса, Ай. Вообще. Савытыда мактап. Әйбәт. Монда Искиткеч. бер сүз әйтеп булмай. Мин ничек булышым соң сиңа, Лилия? Менә аңа туз салырга кирәк. Менә әзрәк туз салалы спагетти суына.
Спагетти. Менде жырламай ol. Спагеттінің татаршасы нешік бола? Тоқмаш. Ұзын тоқмаш. Ұзын тоқмаш ма? Болды. Мұнан шыға баштадым. Сен бек көп ұшқа батмадың ма? Жоқ. Әзгіне. Так, мұның қопқашын қоплап қойық. Болады бұл әзгіне. Қоплап қойып, так. Біздің бек көп болмады ма бұл? Бізге нәрсе берділер, біз шоңардан ішлейбіз. Бізге зора қазір таба керек болашақ, меға қалса. Так, yok пока керек ме? Соғыз баланезі үшін. Қазір біз мұны ішлейбіз. Орттырабыз біраз ғана, жидеге? Әзгіне орттыр. Бұтақтан еуіп қойым ма мен? Юарбыз. Ол меш айтты Шынды ма? оңған қожа беке айында сен бейді, иә. Бүтін де сән өзірім сен. Қара, әйде, сен бізге спагеттінің Спагеттini салабыз. Ирте түгіл ме? Аннан соң шәлпірәйі бітмейм ол деген. Шәлпіреймей. Бисмилла айттып, да кеттік. Так. Барысында алт ема, менің бетіне қаршысы келе бүгін. Так. А бетіне мұндаған ашармын. Біз мұны салып бітірәбіз енеме? Мұны суы жетерейін де шай. Әлбәтті. Суы күбәлі ана. Суы күп. Мен, конечно, иде спагеттini сындырып салам. Қара, ирің, дүрт балаң болғаш. Мұнда сындырмеша салам. Иде кастрюллерде мұндай зордырын дейме бүтін ғайланы оқшаттып. Ну мен бір юлы бірнеше ай бір пішірем. Қар бірсіне. Тегі айырам. Ну өзім бетінде мен папа, ашайым папа. Дұрыс тұқланы деп атала ол. Нашла экреңіне етіп тұрға керек. Так, бұл біздің қойны башлады, артық қатыр. Дұрыс тұқлану айтын қалайса бір-екі сірінгіне, міне. Ну, мәселен, мен спагетти ашамайым. Шынна? Жоқ. Аллаға шүкір меға көп қала екен бүгін. Мәселен, мен қыздырылған әйбір ашамайым. Мен напару. Пара барқы. Мен сағат 6-дан соң. 6-дан соң, жоқ, біздің сағат 7-де тұлғанда да ашайбыз. Вақытқа бәйләмен, біз каждый 3 сағат сайын ашарға тейіш. Міне мұнда ит ашамайым майлы. Алайса сен 11-ге қатты жетқанмасаң, онда да таған ашайсың мұны? Жоқ, міне шыл 7 тұлғанда біздің біте соңға шау. То есть определенно 6-дан соң ашамын деген әйбір жоқ. Каждый 3 сағат сайын біз ашамыз. Соңға шау біз біздің 7-ші артыда примерно. Біз ашайбыз балық, тауық в основном. Телятина майсыз, айға 2 тапқыр. И все. Илсурда шоңа ризамы? Илсуралай түгілінде, это менем ашау. Илсурға бетінде іш пішмақларында мұнамны қойнағанын әкірін айти келі. Әкірін айтабыз? Һәм бұл ғатырға тағын бір әрей бір бек бар. Лилия, сеңа бұл ғатырға міне шындай бір инструмент таптым. Пинцет кебегенде шип. Ләкин зор. Шипсы. Ай, Лилия, мені шылай, көрдің ме? Бұл бет аларға да жайлы аның білен. Көрдің? Бұл мақсус. Мұның тұзы қорыға әлі тұзы бегеме, тұқтам. Сен папашны болғаш, сен тұзға бітіне беленмәлі. Сен бітіне тұзсыз пішірге тиіштің. Мен бет сенен үшін тұрышам болады. Ризықлы сенен мүлен сыйлысың бар бет сен. Бір шыма, мен өзімді әдеге. Мен қатын қызын тұзсыз болғаны біріне бір қошен бейлемейм. Шына бетем. Істелі тұз yok мұны, алда істе. Отырасың анда деп. Ярар, біздің үш әлләні қалмады. Біз қазір итті мұнда салабыз. Неше қыздырасын білесің. Спагетти пішіп шықты диярлік, помидор әзір. Мына қашты тартасына қалды, қара чекті сартыла көресің. Шайлы сартыла көрдің. Хоп, көрдің ме? Хоп, көресің ме достар? Қарағыз әлі? Міне раз. Іші бітті. Бітті, кетті, вәссәләм. Бұл, кстати, тоже ПП. Бұл ПП. ДТ, татаршасы ДТ не үшін ДТ? Дәріс тұқлану. Біздің қазір рекламадасын біз сен әлі мұнда бір рубрикада әзірлеп қойдық. Әзір бұл, еме? Достар, тәмлі кірішті реклама, қарайбыз біргелеп. ТМТВ телеканалында тәмлі күрәш тапшыру девам етер. Бізде қонақта бүгін Лилия Муллағалиева Лилия. Хам білесің мәне, шындай молодец ол. Мәне иінді де шылай ешлен болады дейме. Перчаткалар кием дейме, атнаразы. Жоқ енді иде кемем енді. Мұндағына. Атнаразы перчатка алды да, шөттіріп, фарышны бұлғата. Молодец. Қойса біздің ашысы бар бітаны. Да, шондай кәміне болды, кстати. Так, Лилия, біздің мұнда бітті, біз енді спагеттini пішіріп шығардық. Помидор енді біздің туралған. Айырым табада пішіреміз суған білен кешіріне. Алып қой. Шының үшін мақсус. Әйде, кеттік, бисмилля айтасың да. Бисмиллахиррахманиррахим. Сен котлет ясамайсың, тұндыр енді ана бөйттеріп, шолтырып-полтыр еттіріп. Тоқтай, битке шешіремәсін тағымайы. Шешіремейді. Сенің анда танал кебе, шешіресі де. Ну инде. Макияж бейді. Так, Олла. Конечно, суперский. Біз мұнда бір армияны ұшат алабыз бейт қазір.
Жәлләмәгәннәр, молодцы. Жәлләмәдек, менә син киләд жәлләмәдек инде. Иңгә Так, алып китерсең. моны алып куябыз. Так, алып Юарга. кой. Перчатканы салабыз. Хәзер. Булдымы соң бу? Әрәм итмибез. Юк. Перчатканы салып, менә монда атсам булачакмы? Менә савыты менә шунда. Әйдә. Бик. Булды, перчатканы Булды, салдык. перчатканы Менә салдык. ничек җайды. Кул җуасы да юк. Ой, вообще рәхәт. Әйдә арттырабыз беразны. Кызулыгын. Лилия булдымы инде? Булды. А? Моның капкашында тапсак, вообще булачак. Капкачы кунакка китте. Башка җиргә хәтта башак бус. Син монда сөт өсте саласыңмы? Мин моңа салам сливки. Тушит итәбез. Бу бик тәмле. Бу теге кызган түгел, Әйе, тушоны. Пешкән була инде Тушит шулай. итәбез. Ой, яй Лилия, әллә нәрсәләр беләсең син. Вот молодец. Безгә алайса чәйнек кирәк тә булмый. Җитә бит инде. Торсын. Сүндереп куй. Сүндереп куйма. Сүнде. Капкашын тапсак. Я Лилия, булдымы инде? Хәзер моны каплап куябыз. Менә. Менә капкашын алабыз да. Күрдеңме инде универсаль. Әйе, барсын да табаларның. Безнең монда бит инде алайса бу булгандыр бит инде. Моны Бу артык кешедә. хәзер без аңа салабыз. Помидор. Капкашында Тукта, менә кирәк генә. Алла, бигрәк тиз монда. Тиз бу бит индукцион плита әйттем бит сиңа, Лилия. Алла. Моның өчен Ла-ла-ла-ла махсус, түгел. моның өчен махсус укырга Аның кирәк. өчен курслар бетерергә кирәк. Так, Ләкин менә аннан моны соң- монда салабыз шунда. помидорны. Мин үземчә ясыйм бит инде, үземчә пешерәм. Менә шушы помидорны тушит итәбез. Хәзер без аңа Бу салабыз. дуслар, моның исеме соус болоньезе була, шулай бит? Ну, шулай бит инде болоньезе, Шулай инде, да. Инде шулай дигән бу инде. Шулай. Син яисә Лилиянең ишрагында соус Зубайр. Да, супер соус. Беләсезме ни өчен Зубайр соусы? Чөнки Дактан шулайны Зубайр авылыннан. Алла кайткан бармы? Алга Шундый кайткан бар. әйт әле. Бар, Кайчан бар. кайттың соңгы тапкыр? Кайчан кайттым? Күптән түгел кайттым. Кемнәр анда авылда сезнең? Кемнәр яши? Әти белән әни. Ничә яшь әтиянигә? Әти 38 елга, әни 47 елга. Аңлашылды әйтмәсәң дә була. Мин сырны кыратырсам ярыйдыр? Ярый әлбәттә. Әнигә 73 яшь булган инде. Әйе, Әтигә барасына күбрәк. әйе. Булат, зуррак таба моңа кирәк, виш, безнең итебез бик күп. Шуңа бәлкем зуррак таба. Күп ит салдыңсың, Лилия. Их, Синең арттан Бейрәнгән бит. Үзең җавап бир. мин ирәнгән зур гаилә. Менә монда җитәме? Әйдә Лилия башлый. Әлбәттә бар, Бу бар. бигрәк Бирәл, әйбәт, ие. Бисмилла. Менә. Моны син нигә? Моны юып та торасы юк. Карагыз, ничек чип-чиста. Син раквинага юырсың аннан соң, яме? Бездә киткән кеше киткәндә кунагыбыз барсын да Ничек хәзер? Туктап. Менә кара, зона расширения. Что дибирәтләр? Так. Култыга куябыз. Күрдең? Менә монда хәзер 2 зонада төшер була. Бирәл теге такып пашина алса. Шунда пешереп бетерик. Бу булган инде уже хәзер ул. Булганмы? Сүндеримме ләзгенә? Прямо 2гә генә куй, син аны торсын шулай. Яра. Лилия, булдымы инде? Әйдә, син аны куй да хәзер. Булды, ул кирәкме су тагын сиңа? Юк бит инде кирәк түгел. Ну бу хәр әкренләп пешә инде. Юк, акрынлап түгел, катырак пешерәбез. Катыракка куй. Моның пешү. Кырма син, тимер кашык белән табаны. Давай миңа бир. Әйе, булды. Әнә бар сиңа анда. Лилия, безнең сиңа рубрика бар. Син инде 4 бала анасы буларак бик күп мультфильмнарны беләсеңдер дип уйлыйм. Синең иң яраткан мультфильмың синең үзеңдә әйт әле миңа. Маш медведь. Шулай дип уйлаган идем инде. Шуңа күрә ул персонаж бүген монда юк. Без сиңа төрле мультфильмнардагы персонажларны күрсәтәбез дә, син безгә исемнәре белән әйтеп бирергә тиешсең аларны. Әйдә, закка сузмыйбыз. Карыйбыз. Нинди бар бит меломан дигән кеше, бар мультиман дигән кеше. Ул точно мин түгел. Мультиман дигәне. Кем бу? Нинди мультфильм? Сахарына башлаган мультфильмы. Теге бер гаилә ул шундый. Симсы. Симсалабинцы. Да. Симпсоны. Симона. Молодец. Лилия, бу бит яхшы. Димәк, син мультфильм карамакчы яхшы вакытың юк. Гомер бу. Гомер бу. Гомер кебек. Бездә гомер инде. Теге күрше гомер. Авылның гомере бар бит. Бездә кстати гомер пишниги дә. Безнең авылда. Киттек. Киттек дальше. Бу. Моны да белмәсәң инде. Estağfirullah, инде кайын таптыгыз? Ничек инде безнең бит моның татарчасы да бар теге. Пятачок белән җыри. Заходит гости по утрам, тут поступает. Әйе. Гит бу бит совершенно новый Винни-Пух.
21 век. Бұл біздің Винни-Пухны қарап өскен бала міне совет заманында. Винни-Пух түгел бұл, мұна не за что танып болмай. Шетелден Винни-Пуха. Все. Европа Винни-Пуха. Бұл біздің мультфильм. Это нәрсәлі бұл, нәрсәлі. Аның қатта түшіне қара, түшіне yazылған. Бұл не бұл, тіге нәрсәлі бұл. Түшіне yazылған. Міне. Ну? Боли. Бони. Боли. Болт. Вольт. Болт. Болт. Вольт. Вольт. Ребят. Сен білгенні. Нәрсәлі бұл. Мұны тоже көптен көрсеткен әлі, кстати. Теге психу береймін. Психу берей. Давайте жить дружно бұл, короче. Ну, погоди. Бұлар егерде біздің мультфильм болса, алынған қоя аналог екі аның есімі. Том и Джереми. Джереми түгіл, Джерри. Сене олдарға бұлай екен бүтіндей. Мұны да білмесің, десе башқарың сүтті тұрмайын да олайсың. Бір қатлы мен зұмдай. Сен мұны точно білмейсің бетінде? Жоқ. Ол Дисней мультфильмлары, бұл өтінің қошаматы П харифіне баштана. Петр. Жоқ, шетелдік ол. Паша. Жоқ, білмеймін, жібердік. Тотардан енді қошамат қошарың сен маған тотарша. Мақмай. Мақмай түгілі, мақмай бейтін. Қошамат бізде Ақбай. Ақтуыш. Ну, Сарыбай тәді. Сарыбай. Бұл Плута еді, Плута. Насың еді, берінде. Маса тегені Д. Да. Дисней нәрсәлі бұл. Дональд Лак. Да, көрдік. Дональд Дак. Да, Дональд Дак. Молодец, Дональд Дак! Бұл шынапта Дональд Дак. Сен мұны точно білмейсің енді. Плутоның браты бір туғаны. Гуфи. Ярат, аңладым? Современный мультфильм. Қайт мультфильмін айт. Ике бір туғаны апасың әлінді. Апасың әл. Да. Бұл кішісі. Анны мүнін Эльза. Анны білен Эльза. Міне әйе, бұл қайсысы? Эльза. Анна. Холодное сердце. Ярар. Міне шөпшін өзіміздің мультфильм. Мұнда білмесің енді мультфильм әйтмейше қара мультфильмін. Смешарики, что ли? Аллаға шүкір әйе. Кім бұл? Бұлары, қошаматлары кім? Жоқ, аларым білмеймін. Қоям білен кірпі деген енді қай? Қоям білен кірпі. Бірсі крош, мұнсы? Мұнсы не? Йорш. Кірпеш. Йош. Лилия. Сұңғы берем. Сенің көзлеріңе қарағаш. Удиви меня деп етесі келеді, қашаптандыр әлі мені. Кім бұл? Нәрсе бұл? Бұл тегенеге шаған. Лунтикка. Лунтик мультфильмі дұрыс. Мен персонажларын білмеймін, потому что мен телевизорда мультик барса, мелкім ғана қарап қана алам. Шоң көреді кіріп кетіп қараға керек дейтін персонажын білеші. М харифіне башана бұл. Мила. Молодец, М харифін дұрыс білдің, Мила. Бұл біздің кухняны қыз дөлі. Мила, жоқ, біздің кухня. Почти, Миля. Ну, почти. Ну, нәрсе, мұнда екі түрлі етерге болайын. Бір жақтан молодец, әфәрин мультфильм қарамай. Екінші жақтан шуны да білмей. Дұрыс еттің. Лилия, бұлды WhatsApp шықты мен қалса, біздің сырны қарқырып саларға керек. Сырны қарқырып салып, ол дейінгі ауыр ішті өлем, сен зұр тәлінкеде бердім. Спагетти әзір, бұлар әзір, спагеттисіне сен бағарысын қошап саласың да. Мен қыратырам? Йо, тоқта, біз мұны қабында бұлға табыздыр бетінде. Бұлар қошырға дыр бетіне ол. Қошырға керек. Ну, мұны воқларға еді, ол кесіп қазір біз аны вақылы біз барысында іші һәм дегустациясы біз аяқ қыратыр мұны. Шулай айттырып, достар, тігілі айттық, бұлай айттық. Бүгін мәш келдік Лилия білен. Һәм шундай тәмні Лилия, баштан Лилия барыбір. Тапшырудың шорты бойынша қорарға тиеш. Шыннап та сен пішірген ризық айы шул әберге ұшағанда сен тәп қоймені қойыр біздің. Лилия, но мен қалса бұл барысы да почти идеал. Мұнда түсігіне қызылырақ бірден бір айлы тұра. Сенке білесің сен ая сенекі неге қызыл тұғыл. Сенке біз сенге тауық фаршы берген ек. Шо. Әлтеймен делайса. Мақсус ішледік біз аны шулай. Ну, менекі тәмнірек кебік.
Тырышлык кыяфәте буенча Лилия Син әйтәсең килә. бишле. Бара табасы минеке диясең килә инде. Туда. Мен куап кармадым бит әле. Башта дегустациясы. Бәлкем тәмле түгелдер. Синең кырыйда бастырган кеше тикерен йотып торга дишең диме? Вау. Тукта булды, бу капканы карга тишең син. Имам онсы минеке яма. Без бергә эшләгәнгә шундый тәмле булды. Күрдең инде минем күзләрдән күрдең бит инде. Минем күзләремнән күрдең. Син бүгенге тапшырыбызның җиңүчесе. Илия, шын күңелдән тапшырыбызның генераль спонсоры булган менә Made in Russia дигән менә бу Кукмара табасын кабул итеп ал. Кукмара заводыннан Рәхмәт. Син татар мелизматикалар кушып җибәрергә кирәк иде бераздан. Бик зур рәхмәт. Сабер монсы ике, өченчедән инде безнең партнерыбыз Мили компаниясе барлык телевизион тамашачыларыбызга да хәерле көннәр тели, барлык хуҗабикәләргә ризыкларның тәмле пешеп чыгуын теләп кала. Шуңа күрә Мили компаниясына менә бу аш бүлмәсе өчен, кухня өчен дип әйтәбез инде без, kitchen өчен әйме. Made in Germany бу Германия ясаган бит менә бу оборудованиеларны алыгыз, пешерегез ди, сезне чакырып кала үзенең кибетләренә. Кукмар да чакырып кала кибетләренә. Булар да чакырып калалар. Һәм Мили. Лия, өченчедән сиңа зур рәхмәт. Яме вакыт табып килгәнең өчен, беләм синең вакытың менә бөтенләй диярлек юк. Һәм мин Шулай да. теләкләремне Һәм теләгән. теләкләрен син тели аласың бүген. Кадерле тамашачыларыбыз, сезгә бар тик исәнлек, саулык теләп, үзебезнең матур җырларыбыз аша, теләкләребез аша, соцсеттәге бөтен битләребез аша һәрвакыт теләкләребезне теләп торабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк, җырлап яшик, күңелле яшик, иң мөһиме сәламәт булыйк. Менә шулай тәмле, ризыклы табыннарыбыз мул булсын. Амин. Бик зур рәхмәт, Илия. Уңышлар, гаилә бәхете, иҗади уңышлар. Рәхмәт Алда чакыруыгызга. очрашулар насыйп итсен, Ходай. Без бүгенгә саубуллашабыз, дуслар, тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәш тапшыруын TMTV телеканалыннан һәр атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Сау булыгыз.